Барчаларыгызга да сәламнәр. Татмустова телеканалында шоу без тапшыруының чираттагы чыгарылышы. Яңалыкларны сезгә мин, Лилия сөйләрмен. Киттек. Татмустова телеканалы яңа сезонга әзерләнә. Сез яратып карый торган тапшырулар үз урынына әйләнеп кайтачак. Тәмле көрәш тапшыруын инде төшерә башладылар. Узган елны кебек үк бу елда да җырчылар тамашачылар белән Кукмара табасы өчен көрәш алып барачак. Әгәр дә синдә кызыклы һәм оригиналь рецептлар бар икән, син аларны әлеге адрес буенча юллый аласың. Яз, кем белә, бәлки Кукмара табасы нәкъ менә синеке булыр. Яңа сезон дигәннән концертларга бу елны стартны театраль солянка бирәчәк. Проектның төп режиссеры Гөлназ Сәфәрова безгә күп кенә серләрне ачты. Мәсәлән, бу елны театраль солянка Зәңгәршәл ремейк исеме астында узачак. Булат ролен Илназ Бах, ә Мәйсәрә ролен Ландыш Нигъмәтҗанова башкарачак. Илсаф Мулла, Ләйсән Гыймаева абыстай, бик кызык булырга ошап тора бу тамаша. Димәк, премьераны көтәбез. Төзүчеләр көне уңаеннан 10 август көнне Ярчалды шәһәренең төп мәйданында татар эстрадасы артистлары катнашында шәп концерт узачак. Биредә Ризат Зинера Рамазановлар, Ландыш Нигъмәтҗанова, Миндияр Шәймарданов, Илмира Нәгыймова, Айрат Сафин, диджей Радик, Хәмдүнә Тимергалиева һәм башкалар булачак. Бәйрәмнең алып баручылары Айрат Ильясов һәм Гөлназ Сәфәрова. Концертның оештыручылары Татар радиосы радиостанциялар шелтәре һәм Татмустова телеканалы. Рәсми партнерлар Асака 24 һәм Күскә ягулык ягу станциясе. Әлеге матур тамашага рәхим итегез. Салават Миннехановның тормышында зур адым. Бер кыз әтисе яхшы ир хәзер балалар өчен журнал чыгару өстендә эшли. Журнал исә бу елның сентябрь аенда чыгачак. Мәктәпкә баручы балалар өчен менә дигән контент җыйган шәп журнал иясе Салават үзенең эмоциялары белән безнең белән дә бүлеште. Ассаламу алейкум. Ешеннән дә сентябрь аеннан безнең балалар өчен бу инде детсад балалар өчен һәм инде башлангыч класслар балалары өчен ясалган журналыбыз чыгачак. Инде күптән түгел генә без инде игълан иткән идек шушы журналга иң яхшы исем уйлап табу конкурсы дидек инде без аны. Чөнки шуннан да безгә берәр оригиналь исем кирәк иде инде. Менә кешеләрдән берәсебез килгән иде. Нинди исем яхшырак булыр микән? Һәм инде монда 900-гә якын исем җибәрделәр һәм шуларның арасыннан без Умняшка дигән исемне сойлап алдык. Инде сорау тур ни өчен татарча түгел дип минем әйтеп китәсем килә. Безнең инде бу журналны планлаштырганда безнең инде планнарыбыз бик зур иде һәм инде безнең хәзердә максатларыбыз бик зур. Без инде бу журналны инде бөтен Россия күләмендә эшлисебез килә. Яңа клиплар артканнан арта бара. Бүген дә традицияләр безгә хыянат итмичә, мин сезгә тизер тәкъдим итәргә булдым. Каршы алыгыз. Әминә Галимова якты нурлар җырына төшерелгән яңа клибы белән. Әлегә менә шулар. Шоу без тапшыруын карамый калмагыз. Яраткан артистларыгызның яңалыклары һәр көнне Татмустова телеканалында. Шоу без йолдызлар турында барысын да беләбез.